Хөрмәтле балалар, минем исемем Марат абыегыз Закир булам мин. Шигырьләр язуым минем нәрсәдән килеп чыккан дисәгез, әле бик бәләкәй чакларымда, өченче, дүртенче сыйныфларда укыганда мәктәптә мин дүрт юллык, биш юллык менә шундый шигырьләр язып, аны әйтер идем инде мин, бик шигырь дә булмагандыр. Һәм мин менә шуларны Яшь ленинчы дип атала иде ул вакытта, безнең газетасы бар иде балалар өчен. Шунда басылып чыгу минем өчен бик зур бәхет булган иде. Әйтер идем, менә сезнең менә чордагы шикелле бик матур чыга торган салават күперләре ул вакытта юк иде әле. Ә инде тора-бара тормышлар үтеп, мин үзем дә әти булгач, минем ике улым туып, үсә башлагач, Айдар белән Аяз, мин яңадан сезнең өчен шигырьләр яза башладым. Дөресрәге, менә шул ике улым минем шушы иҗатыма балалар өчен язуга этәрде дә бугай инде. Алар илһам биреп, аларга, алар минем шигырьләремне укып, укып та түгел әле, тыңлап хәтта. Мин шуннан үсенеп, илһамланып китеп, шактый хикәяләр яздым, шигырьләр яздым. Һәм аннары э, ул э, менә шулай безнең үзара Айдар белән Аяз белән менә шул шигырь укып, шигырь язып үтүләребез э, эзсез үтмәде. Менә бүгенге көндә инде алар ике урында инде җегет кешеләр һәм алар безнең икесе дә туган телебезне, әйтер идем мин, ана телебезне дип тә бик яхшы беләләр, ике телдә дә русча да, Татарча да бик яхшы сөйләшәләр, сөйләшү генә түгел, яза да беләләр, китап та укый беләләр. Һәм мин менә шу э, аларның менә шулай тулы канлы үзебезнең татар җегетләре булуы өстенә үземнең дә бераз гына өлешем бар дим, менә шушы шигырьләр аша мин аларга мәхәббәт уяттым кебек. Ул үземнең шигырьләр генә түгел, анда әлбәттә Габдулла Алиш әкиятләре дә, Габдулла Тукай шигырьләре дә. Гомумән, безнең э, Татар әдәбиятының классигы булган шагыйрьләр, язучыларның да әсәрләрен укып, әлбәттә инде, әкиятсез генә булмый балачакта. Татар халык әкиятләрен дә өйрәнеп, менә шулай иттереп, шундый тулы канлы татар җегетләре үстердем дип горурлана алам мин.